Ветераннар алдында төрле өлкәләрдә хезмәт куючы белгечләр еш чыгыш ясый. Бүгенге очрашуда яңалыклар белән таныштырырга социаль яклау бүлеге хезмәткәрләре һәм кулланучылар хокукларын яклау буенча белгеч килгән иде. Без бик кирәкле, бик күп сорауларыбыз аларга һәр вакытта да туа. Шуның өчен үзебезнең ветераннарыбыз менә аларга үзләренең сорауларын биреп, һәм дә җаваплар алалар инде. Һәм дә без алар белән гел постоянно шулай элемтәдә торабыз. Социаль яклау бүлегенә караган мәсьәләләр буенча өлкәннәрнең һәрвакыт сораулары күп була. Маяк халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәге җитәкчесе Роза Шихапова эшчәнлекләре белән таныштырды. Яңалыклар белән уртаклашты, өлкәннәрнең сорауларына җавап бирде. Социаль яклау бүлеге җитәкчесе Гөлнар Фатхуллина санаторий, профилакторий мәсьәләләренә ачыклык кертте. Өлкәннәр декабрьсы кысаларында инде бүген чираттагы утырышта катнашабыз. Өлкәннәр темасы инде безнең һәр вакытта да көн кадагында тора. Һәм инде без һәр вакытта да алар белән бердәм кулга-кул тотынып эшлибез. Һәм инде бүген дә шушы чарада инде өлкәннәребезгә килеп туган сорауларына җавап бирергә дип килдек. Соңгы елларда мошенниклар бик күпләрне, бигрәк тә өлкән буын вәкилләрен алдап акчаларын алалар. Алдау усуллары бик еш үзгәреп, алмашынып тора. 40 алдарлар кармагына эләкмәс өчен нәрсәләрдән сак булырга икәнлеген кулланучылар хокукларын яклау буенча җаваплы белгеч аңлатты. Я хочу донести до наших пожилых людей, что у них очень много прав, о которых они не знают. И второй момент, хочу акцентировать внимание именно на мошеннических действиях в отношении покупки товаров. По Муслюмскому району, если посчитать по обращениям граждан, то именно самые уязвимые являются наши пенсионеры. Клуб членнары мондый җыелышларга бик кызыксынып йөриләр. Төрле өлкәгә караган белгечләрне тыңлап, кызыксындырган сорауларына җавап алалар. Больничныйлар, страховойлар, санаторийлар турында сөйли торган кешеләр дә килде инде безнең янга. Үземә кирәк әйберләрне бик күп алам. Менә бүген дә әллә нинди яңалыклар ишетеп утырам әле бүгенге очрашуда да. Һәр өлкәдән хәбәрдар булу, көтелмәгән хәлләр килеп туганда саклану чарасы да булып тора. Җыелышта алган мәгълүматларның киләчәктә файдасы тисен иде. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.